Равиль хәзрәт, саламу алейкум. Ва алейкум салам. Хәлләрегез ничек? Рахмәт, Аллага Казанда шөкер. күрүебезгә, сезнең белән Казанда очрашуыбызга без бик шатбыз. Бик зур рахмәт. Тарихи Казан мәркәзенең беренче таш гыйбадәтханәсендә хәзер әйтегез әле менә бу гыйбадәтханә сезнең үзегез өчен нинди мәгънәгә ия, ул сезнең тормышыгызда нинди урын тота? Мин бу җиргә аяк баскач, үземнең яшьлек вакытымны хәтерлим. Чөнки Аллаһ Тәгалә миңа шул хәтлек зур бәхет биргән, ислам динебезгә беренче аягымны атлап, гыйлемне ислам юлында өйрәнә башлау, ул минем менә шушы тарихи Мәрҗани мәчетендә башланды. Миңа Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин бу мәчеткә йөри торган гыйлемлерәк картлардан берсен биреп, шушы мәчетнең аскы катында узын эскәмиягә утырып, шунда мин әзме күпме Коръән Кәримгә кирип китәргә дәресләр ала башладым. Шуның өчен бу минем Коръән Кәримгә белем өчен кирү юлында ашкан Мәрҗани мәчете. Сез Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллинны искә алдыгыз. Күптән түгел миңа Касыйм шәһәрендә Идел буе Болгар дәүләте халыкларының исламны рәсми рәвештә кабул итүләренә 1100 еллык уңаеннан оештырылган чараларны күрергә насыйп булды. Анда да сез Әхмәт Зәки хәзрәтнең үз кулы белән сезгә тапшырган хутбәсеннән бер үрнәк китердегез. Димәк, бу мәчет менә шулай буыннарны бәйләүче һәм үзенә тартып торучы бер урын булып кала. Валлаһи, шулай. Бу мәчет безне Мәрҗани аннан соң булган гуләмәләребез, имамнарыбыз, безнең муаллимнәребез һәм дә инде без гыйлем алган, аларның вагазын тыңлап үскән шәкертләр, ул булсын Габдулхабир хәзрәт, ул безнең устазыбыз Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиулла булсын. Булар безне шушы буыннан буынга бәйләп китерә торган динебезгә кертеп, динебездә үстергән шәхесләр. Шуның өчен бу мәчетнең дәрәҗәсе бик зур. Хәзерге Касыйм шәһәрен ике милләт, ике дин каласы дип атап йөртәләр. Моннан 570 ел элек, әле 12нче гасыр уртасында хасил булган Мещерский шәһәрлеге тормышында зур үзгәрешләр барлыкка килә. Ул 15нче гасыр уртасында Касыйм хан идарә иткән ханлык башкаласына әверелә. Хан вафатыннан соң аңа Касыйм исеме бирелеп, ул хәзергәчә шул исемне йөртә. Татарлар исә аны элек хан Кирмән дип атаган. Рязань өлкәсендәге хәзерге Касыйм шәһәрендә яшәүче халык саны күп түгел, әмма ул өлкә буйсынуы дәрәҗәсендәге кала. Хәтта ки аны тарихи архитектур тыюлык дияргә дә мөмкиндер. Чөнки биредә тарихи һәм мәдәни әһәмияткә ия һәйкәлләр бик күп. Шундый һәйкәлләрнең берсе хан мәчете. Аның манарасы Касыйм шәһәренең иң борынгы корылмасы. Манараның төгәл төзелү вакыты рәсми чыганакларда сакланмаса да, ул әле 16нчы гасыр уртасында ук күтәртелгән дип исәпләнелә. Ә менә ике катлы мәчет берничә тапкыр төзелгән һәм хәзерге диварлар 18нчы гасыр ахыры белән 19нчы гасыр башына карый. Бу мәчеткә тәхеткә хан билгеләүче тантаналар үткәрелә торган булган. Шуңа күрә ул хан мәчете дип йөртелгән. Allahu Ekber. Semihallahu limen hamidah. Тарихи бина хан мәчете һәм Касыйм шәһәрендәге ике төрбә, Шагали хан белән Мөхәммәд Әфгани солтан төрбәләре 2013 елда Россия Федерациясе мөселманнары диния нәзарәте карамагына тапшырылган. Алар өчесе дә федераль әһәмияткә ия һәм дәүләт тарафыннан саклана торган мәдәни һәйкәлләр. Идел буе Болгар дәүләте халыкларының ислам динен рәсми рәвештә кабул итүенә 1100 ел тулу уңаеннан әлеге объектларны төзекләндерү эшләре башланачак. Бу хакта Ханнар мәчетендә җомга вагазын сөйләгәндә Россия Федерациясе мөселманнары диния нәзарәте рәисе Равил хәзрәт Гайнетдин хәбәр итте. Ә җомга намазы алдыннан бу көнне Касыйм шәһәренең Сөембикә исемендәге бакчасында Ханбикәнең үзенә һәйкәл ачылды. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Тантаналы чара Россиянең төрле төбәкләреннән имамнарны, милли җәмәгатьчелек вәкилләрен, фән эшлеклеләрен, иҗат әһелләрен җыйды.
Һәйкәл ачылышы Касыймлыларның үзләре өчен дә хәтергә уелырдай вакыйга булды. Моннан тыш зур гамәли фәнни конференция, сәнгати һәм тарихи күргәзмәләр, концерт тамашасы да Касыйм шәһәрендә яшәүчеләргә 1100 еллык уңаеннан бүләк итеп әзерләнгән иде. Инде Касыймдагы вакыйгаларга кайтсак, алар чыннан да менә истә калырдай һәм уйландырырдай булды. Мәсәлән, сез тарихи хан мәчетендә җомга ваазын гел татарча гына сөйләдегез. Шулай да бу минемчә сезнең тарафтан тирән уйланылган бер адымыгыз булды кебек тоела. Чөнки мәгълүм ки, хәзерге Касыйм шәһәре ул бит инде 15-17 гасырларда хан Кирмән, ягъни ханлык башкаласы булган һәм анда Улуг Мөхәммәднең улы идарә итә башлаган. Димәк, бу җирдә мөселманнар, татарлар дәүләт тоткан дигән сүз. 1681 елда Касыйм ханлыгы яшәүдән туктаган. Менә берничә гасырдан соң, 21 гасырда мөселманнар монда кабат кайтып, ханнар гыйбадәт кылган җирләрдә җомга намазы укуны бер реванш, гадиллекне торгызу. Алай гына түгел, алай ук булмаса да, ничектер бер шын тарихны күрсәтергә омтылу дип аңларга мөмкинме? Сез үзегез бу вакыйгаларга нинди мәгънә саласыз? Мин яшем бераз олыгая башлагач, чыннан да тарихыбызны бераз тирәнрәк аңларга, тарихыбызны өйрәнергә, тарихи китапларны күбрәк укырга тотындым. Һәм искиткеч бай тарихыбыз, татар халкының Бөек Болгар дәүләте, анда ислам динебезне кабул итеп, рәсми рәвештә дәүләт дине итеп игълан итү бу бер хәл. Аннан соң ул дәүләтебез егылып, аннан инде алтын урда төзелеп, алтын урда дан тотып, татарлар диеп, алны бөтен дөньяга танытып, аннан соң, ул да егылганнан соң, безнең татарларыбыз тагы да үзләренең дәүләтен булдырырга, дәүләтен торгызырга тырышкан һәм ханлыклар булдырган. Менә шул ханлыкларыбыз бары тик безнең ул Сибир, Идел буе, Кырым тирәсендә генә калмаган икән. Мәскәүгә 270 километр ераклыкка барып җитеп, алар шунда да Ака елгасы буенда дәүләт тоткан икән. Аларга җиңел булмаган. Алар бит Мәскәү патшасы белән эш итә белергә тиеш булганнар. Алар үзләренең сәясәтен алып барырга тиеш булганнар. Хан Кирмәндә исламны сакларга тиеш булганнар. Шул Хан Кирмәндә төзелгән хан мәчетендә ханны тәхеткә утырткан вакытта ул бит мәчеттә эшләнгән. Ниндидер бер хан сарайында түгел, мәчеттә ант иттереп Аллаһ каршысында дуга белән аны тәхеткә утыртканнар. Бу безнең тарих. Шуңа күрә дә ул мәчетне без мусульманнарга кайтару өстендә эшләдек. Аллаһка шөкер, уңышка ирештек. Һәм мин ул мәчеттә, хан мәчетендә җомга үткәрергә хыялландым. Һәм ул мәчетебездә җомгабыз да, вагазыбыз да, хутбабыз да ул безнең татар телендә булсын диеп. Һәм Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгалә бу бәхетне безгә бирде. Әлбәттә, без татар милләте, мөселманнар өчен шатлыклы хәл. Аллаһка шөкер, бүгенге Хан Кирмәндә, Касыйм шәһәрендәге тантаналарыбыз, үткәрелгән бөтен Россия фәнни конференцияларыбыз, биредә ача торган күргәзмәләребез һәм әлбәттә Сөембикә, Ханбикәгә ачкан бу һәйкәлебез, моны бары тик тарих кына безгә истә калдырачак. Касыйм шәһәрендә Сөембикә, Ханбикәгә һәйкәл куелды бит. Хатын-кыз идарәчегә куелган мондый мәгърур һәйкәл әле бер кайда да юк, хәтта Казанда да. Гәрчә менә Сөембикә манарасы ул Ханбикә исемен инде мәңгеләштергән архитектур һәйкәл булса да. Сез менә Сөембикә һәйкәлендә үзегез нинди образ күрдегез?
Без өмет иткән идек, ул һәйкәл Казанда булыр дип. Чөнки тарихыбыз бай. Без ханнарыбызны онытырга тиешле түгел. Ул ханбикә дә бер генә. Аны да без онытырга тиешле түгел. Шуңа күрә бу кайда җирләнде, кайда аның скверы бар, кичкенә генә булса да гүзәл бер бакчасы бар. Ул урнашкан хан мәчете белән ханнар күмелгән тақия мавзолей янында бер ансамбль төзеп, шуңа күрә анда бу һәйкәл куелды. Ул безнең татар мусульман хатын-кызларыбызга һәйкәл. Без бит тарихтан беләбез. Сөембикә ханбикәне Казаннан Мәскәүгә озатканнан соң, беренче таләп улыңны чукындырдык, ул хәзер христиан. Синдә христиан динен ал дип аңа таләп куелды. Ул моңа каршы жанымны алсалар да иманымны алмаслар диде. Сөембикә үзенең дәрәҗәсен онытмады. Мөслимә икәнлеген онытмады. Һәм ул ханбикә статусында Касым ханлыгына килде. Ханбикә анда үлгәннән соң күмелгән җирен күрсәтмәсәләр дә, кабер ташы булмаса да, ул анда Аллаһның рәхмәтенә киткәнлеген халык онытмады. Бары тик Казан җирлегендә генә түгел, хәтта Рязань җирлегендәге Касым ханлыгында да ханбикәгә улы хөрмәт калды. Безнең бу кадәр тарихыбыз, ул бай да, ул фаҗигале дә, әмма ләкин ул тарихта тирән эзле дә. Менә шуны күрсәтергә мин теләдем. Сөембикә ханбикә ул бит Казан ханбикәсе генә түгел, менә шушы Касым ханлыгының да ханбикәсе. Гәрчә ул Шагали ханга Мәскәү тарафыннан көчләп кияүгә бирелсә дә, аның ханбикә икәнлеген танымый мөмкин түгел. Шагалине Касым ханы булганлыгын танымый мөмкин түгел. Шулай да менә хәзерге татар җәмәгатьчелегендә Шагали образы ниндидер тискәри символик мәгънәгә дә ия. Ә менә сез вәгазегездә, менә шул ханнар мәчетендә татарча сөйләгән вәгазегездә аның яхшы атын реабилитацияләдегез дисәк тә мөмкиндер. Патшага хезмәт итсә дә иманына тугры калган мөселман итеп күрсәттегез. Без моны менә хәзерге заман яссылыгына күчереп чагыштыру үткәрә алабызмы? Сез Шагали мисалында нәрсә әйтергә теләдегез? Минем ул дөрестән дә бер посыл буларак әйтелде. Шагали ул авыр вазифада булды. Беренчедән Казан ханны итеп аны 3 тапкыр куелды. 3 тапкырында да анда Казанның үзендә кайнаган, андагы зиялылар, андагы байлар үзләренең интереслары бар иде, кызыксынулары. Шул вакытта Казан ханлыгында да ярарга тиеш иде. Һәм Мәскәү патшасына да ул ярарга тиешле иде. Һәм шунда ул салырга тиешле иде юл, күпер генә дә түгел. Монда тыгыз мөнәсәбәт булдырырга тиеш иде. Халык өчен, милләт өчен, дин өчен. Ә инде кайчан Мәскәүдә хәбәр килде, Казан ханлыгында Казан губернаторы билгеләнәчәк, син инде воеводага бирәсең бөтен вәкаләтне, әгәр дә каласың килсә, син православиене кабул итәргә тиешле, христиан булырга тиешлесең дип. Ләкин бит Шагали ул үзенең иманында, үзенең динендә калды. Ул
хакимиятны югалтсам да, мин иманымны югалтмыйм дигән кеше. Шуның өчен без аны бәлки ул сәяси тарафтан, тарих тарафыннан безнең татар халкында, гуләмәләребездә фикер бардыр, ул сатлык жан, ул татар милләтенә каршы булган дип, ләкин анда бит Казанның үзенең эшеннән, Казанның Кремленнән дә шундый иттереп Казан яулаган вакытында халык көтеп торганнары, аны да онытмаска кирәк. Шах Галинең сатлык жан түгенлеге ул иманнан санала. Иң кадерлесе иман. Шул иманын сатмаганга күрә мин аны сатлык жан дип әйтмимен. Без бит бүген дә күп милләтле, күп динле дәүләттә яшибез. Без мусульман дәүләтендә яшәмибез. Бик күпләр телиләр бу христиан иле православие дәүләте дип. Ләкин мин үземнең имам буларак, муфти буларак 35 елдан артык хезмәтемдә һәр вакыт шуны раслап, тасдиклап киләмен. Бу Россия дәүләте мусульман дәүләтедә. Чөнки Россияны төзүдә татар халкы һәм славян халкы, алар икесе бергә катнашып бу Русия дәүләтен төзеделәр. Әгәр дә татарлар булмаса, Русия дәүләте төзелә алмас иде. Аның ана яссысы да, конституциясы да, ул элеккеге алтын урда конституцияларыннан алып бирелгән. Хәтта почталары да, аның таможнялары да менә шул алтын урда кануннары белән ясалган. Шуның өчен бу Русия дәүләте ул безнең дәүләтебез, уртак дәүләтебез. Без бүген шушы дәүләттә эшлибез. Безнең Россия Федерациясының эчендә булган республикаларның җитәкчеләре дә бу Россия дәүләте, федераль хөкүмәттә үзенең урынын тота белә. Алар белән эшли белә. Алар белән эшләгән вакытта үзенең халкының, үзенең җиренең мәнфәгатен кайгырта белергә тиешләр. Үзенең республикасына, үзенең халкына, үзенең милләтенә, үзенең диненә, үз культурасына, үз тарихына ул тап төшерергә, зарар итәргә тиешле түгел. Касымдагы хан мәчете минбәреннән 1100 еллык уңаеннан хан мәчете һәм 2 хан төрбәсе төзекләндереләчәк дигән идегез. Бу эш башландымы инде һәм шушы 1100 еллыкка бәйле рәвештә тагын нинди эшләр көтелә һәм гомумән бу эшләр нинди максат белән башкарыла? Россиядә яңа нәсел үсә. Глобализация чорында без заманауи булырга тиешле дигән нәсел үсә. Әхлак, дин мәсьәләсе, үзебезнең элеккеге ғұрыф гадәтләребез, тарихыбыз диеп үсә торган түгел, күпләре. Инде менә шушы вакытта без үзенең күршесе кем икәнлеген белми. Үзенең күршесенең дине нинди соң ул дин, ислам дине икәнле белми. Бу динне саклап килгән татар милләте, алар соң кайчан килделәр икән Россиягә? Булар соң кайчан күчеп килделәр икән Россия җирлегенә? Диеп уйлый торган балалар туды. Алар бит безне белмиләр. Бу җирлектә 1100 ел үзебез яшәгәнебезне, хәтта 66 ел элегрәк христиан динен кабул иткәнче, Русия чукындырылганчы без инде мусульман динебезне дәүләт дине итеп игълан иткәнне. Без каяндыр күчеп килгән халык түгел икән. Киресенчә монда яшәгән. Монда безнең җиребездә дә руслар яшәгән. Без инде 1100 еллар буена бергә яшибез икән. Менә безгә шуны танытырга кирәк булды. Без
мөселманнар Россиядә килгән килмешәк мухаҗирләр түгел икәнлегебезне. Һәм аның чараларын да без бары тик Татарстан кысасында гына калдырырга теләмәдек. Ул Приморьеда, ул безнең Забайкальеда, ул безнең Калининградта, ул безнең Вологдада, ул безнең Кострома, Ярославль, Тверь, Мәскәү, Саратов, Астрахань һәм башка регионнарда ул матур итеп узарга тиешле дип без максат куйдык. Шуңа күрә дә безнең 2022 елыбыз тамамланган вакытта, декабрь айында без матур итеп Мәскәүдә, зур дәүләт залында үзебезнең чараларыбызны үткәрәчәкбез. Президент Владимир Владимирович Путинга рәхмәтебезне җиткерәчәкбез. Чөнки 2022 елда безгә шундый бер фурсат без алалдык, бөтен Русия җирлегендә без исламны башка халыкларга, Россиядә яшәгән башка милләт диннәргә дә таныту фурсатын алдык дип рәхмәт әйтәбез. Шуңа күрә дә без Касымда аеруча хан мәчетебезне аңа кирәк реставрация, без аны башлыйбыз. Безнең 2 ханнарның күмелгән мавзолейлары бар. Без аларга рөхсәт алдык. Бүгенге көндә тыгыз элемтәдә Россия Федерациясының мәдәният министрлыгы белән эшлибез. Бүгенге көндә безнең инде реставрация проектыбыз әзер, һәм шунысын да әйтергә кирәк. Ихлас рәхмәтебезне без Марат Шакирҗан углы Хуснуллинга белдертәбез. Һәм Татарстан президентыбыз Рөстәм Нургали углы Миннихановка ихлас рәхмәтемне белдерәм, чөнки нинди генә теләк белән, нинди генә фикер белән, нинди генә тәкъдим белән аңарга килсәк, ул фикерне тирән өйрәнергә, аңларга ул вәгъдә итеп аны кабул итә. Һәм без аның белән уртак эшләрне башкаргач, милләт өчен, халкыбыз өчен, динебез өчен бик файдалы эшләрнең нәтиҗәсенә ирешәбез. 1900 ел башларында татар мусульман съездлары үткәргән урыннарны хәтерлибез. Аның берсесе Түбән Новгород. Ул Түбән Новгородта булган безнең Мәкәрҗә мәчетебез, Ярминкә мәчете дип аталган. Шушы Ярминкә мәчетен заманында Совет хөкүмәте йыккан, җирен тигезләгән, башка биналар төзелгән. Ләкин урыс ширкәве шундый мәхәббәт бина булып калды. Ә безнең мусульман мәчетебез хәзергә кадәр ул торгызылмады. Шуның өчен дә без максат итеп куйдык, бу безнең мәчетебез дә юбилей мөнәсәбәте белән без аны торгызуга көч куеп нигез башларга тиешлебез дип. Аллага шөкер, аңлау бар. Без Түбән Новгородтагы бу тарихи мәчетебезне дә торгызырга тиешлебез, һәм моның өстендә дә без эшлибез. Киртәләр бар бездә, ләкин ул киртәләрне без узабыз. Шуңа күрә барыбыз да өмет белән карарга кирәк. Аллаһның рәхмәте киң, ярдәмен бирә. Иншалла, рәхмәт җавапларыгыз өчен, хәзрәт. Уңышлар сезгә. Аллаһ Тәгалә үзе ярдәмче булсын. Амин я Рабби. Бик зур рәхмәт сезгә, игътибарыгыз өчен, безнең милләтебезгә хезмәт итүегез өчен. Мин ихлас күңелемнән милләткә, динебезгә хезмәт иткән бөтен минем кардәшләремә, имандашларыма ихлас күңелемнән хәйр дугалар белән Аллаһ Раббыбыз үзе разый булсын, разый булып үзе әҗрен бирсен диеп дугада калам. Рәхмәт, хәзрәт. Саламу алейкум ва рахматуллаһи. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ.